Алдагы кытлау сәламебез Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылына аша. Бүген үзенең олы 85 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Касимова Венера Фатих кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны кызы Гөлфия Фәттаховна, кияве Фуат Сайдалимович, улы Фәрит Фәттахович, килене Эльвира, килене Рәйсә Мунировна, оныклары Гөлия тормыш иптәше Фәнис, Фәнис тормыш иптәше Римма, Гөлсинә тормыш иптәше Роман, Надежда тормыш иптәше Илья, Роза, Ринат, Фәнил, Гүзәл, оныкчалары Айгөл, Самира, Марсель, Милана, Люба, Илария, Илназ һәм барча туганнары кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез ерак Киров өлкәсе Слобода районы Карина авылында 1937 елны якты дөньяга аваз сала. Матур бала чакларын бик иртә Бөек Ватан сугышы изә. Шул чак әнисе һәм энесе, сеңлесе белән алар Пенза өлкәсе Лопатино районы Берлик авылына күчеп кайталар. Әтисен сугыштан кайтканын бик озак көткәнен искә ала ул. Билгеле, әниләренә ул чак бик авыр булган. Мәктәпне тәмамлап, укытучылар династиясыннан булган яшь кыз үзе дә шул юлдан атлап Пенза өлкәсе Городищево бистәсендә педагогия училищесын тәмамлый. 1959 елны үзе белән бергә укыган яшь студент егеткә әтиебез Сайфуллин Фәттах Тагир улына кияүгә чыга. Аларны юллама буенча Иске Кулатка районы Иске Яндук авылына эшләргә җибәрәләр. Нәкъ шунда 3 балалары Гөлфия, Фәрит, Фуат туа. 1967 елны әтиебезнең туган авылы Яңа Терешкага күчеп кайталар. Белемгә сусаган әниебез читтән торып Пенза шәһәренең Белинский исемендәге педагогия институтын тәмамлап югары белем ала. Лайыклы ялга чыкканчы рус теле һәм әдәбияты укытучысы булып намуслы хезмәт итә. 36 ел буена сузылган хезмәт юлы өчен халык мәгарифе отличнигы һәм хезмәт ветераны медале белән бүләкләнгән. Алтын куллы кояшыбыз гомере буе бала оныкларын тәмле ризыклары, сый тулы табыны белән каршыларга ярата. Аның кайчан гына килеп кермәя табында камыр ризыгы, табада пешкән тәмле ашы. Шулай безнең истә җылы һәм тәмле хуш исле булып калды да туган йортыбыз. Анда бит безнең иң сөекле, иң мәрхәмәтле, иң кадерле кешебез яши. Бүген барыбыз өчен дә нык көтеп алынган бәйрәм. Һәр ел сайын яңа елларны көтим дигәндә, ул безнең гаиләгә килеп, сиңа тагын бер яшь исти. Әмма гомереңнең саннары үзгәреп торса да, син бер генә мизгелгә дә үзең улыгаймысың. Безнең йөрәк түреннән чыккан изге теләкләребезне фәрештәләр хуплап торсыннар. Күңелең һәрчак шулай көр, җаның тыныч булсын. Гомеребезнең нуры, тормышыбызның таянышы, иң зур шатлыгыбыз, бәхетебез, горурлыгыбыз ул. Еллар үткән саен күңел һаман да әле аның назына омтыла. Аның барлыгын, җылысын тоеп яшәүгә безгә көч бирә. Рәхмәт әни сиңа, мең рәхмәт. Һәр чакта да булдың түземле. Җаның тыныч, күңелең аяз булды. Ходай олыласын үзеңне. Күз нурыңны бирдең безнең өчен. Йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карап. Безнең өчен бәхет син булгач. Котлы булсын әни туган көнең. Матур булып атсын таңнарың. Рәхәт яшә, игелеге төшсен син үстергән һәрбер балаңның. Хөрмәтле Венера Фатиховна, туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.